Qozonda электр самокатлары сезоны башланды. Кішкенегіне транспорт болса да, ол елдан-ел зоррақ бәхәсләр уята. Хәтта электр самокатларында еруні түйі турында тәқдимлер де бар. Чөнки алар катнашында күп юл транспорт һәлакәтләре теркәлгән. Яз җитү белән Татарстан башкаласында кабат электр самокатларын арендаға алу турындагы хәбәр таралды. Я, например, с метро сразу еду к университету, так быстрее. Яңа сезонда Казанда парковка урыннары 500-ге җитте. Бу узган ел белән чагыштырганда 4 тапкырга күбрәк. Ә менә самокатларда йөрү тизлегенә чик куелды. Ул шәһәрнең барлык урыннарында сәгатенә 10 чакрымнан артмаска тиеш. Кататься на самокатах по тротуару опасно не только за счет большой скорости, но и за счет... Җәяүлеләр юллары буенча самокатлар хәрәкәте нинди тизлектә булуга карамастан җәяүлеләр өчен куркынычлы. Юл йөрү кагыйдәләрен тамырдан үзгәртергә кирәк. Электр самокатларында йөргәндә имгәнү очраклары булуны да онытмаска кирәк. Самокат йөртүчеләр катнашындагы аварияләрне даими теркиләр. Шуңа күрә ике көпчәкле транспорт чараларына тиңләү турында фикер алышулар тынмый. Тот, кто берет на себя такой аппарат, как... Арендага самокат алган кеше милли һәм кешеләр иминлеге өчен җаваплылыктарга тиеш. Узган ай ахырында кайбер масса күләм мәгълүмат чаралары югары судның шәхси эш турындагы карарыннан чыгып, электр самокатларын транспорт чараларына кертергә ашыкты. Тик Россиянең хокукый системасы әлегә самокатлар буенча карар чыгарырга вәкаләтләр бирми. Быел самокатта йөрү кагыйдәләре чикләүләр белән булса да элеккечә кала. Айзилә Батырханова, Вадим Струминский, Ленар Хабибуллин, Татарстан яңалыклары.